Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Кыямәт дәресләре безнең инде ахыр дәресләр җәннәт турында булачак дидек, шулай бит? Җәһәннәмне өйрәнеп беттек һәм э, безнең җәннәттәге нигъмәтләр. Ашау, эчү җәннәттә һәм бүген Кием, җәннәттәге киемнәр, җәннәттәге урын ятаклар дип әйтик инде. Убранство, постель һәм башка менә шушы җәннәтнең яшәү шартлары дип әйтик инде. Кием мәсьәләсенә килгәндә, Без инде кыямәт дәресләрен үткәндә карап киткән идек. Кеше кабердән чыкканда ул анадан туган ялангыч хәлдә чыга дидек. Хәтта Айша радиаллаһу анха әле сорады, я Расулалла, ирләр белән хатыннар бер урында булып, бер-берсен күрерләрмени диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, аларда бер-берсен күрү кайгысы булмаячак диде. Шуңа күрә анда беркем беркемне күрмәячәк. Аннары соң э, Аллаһ Тәгаләнең әмере белән кешеләргә кием таратачаклар дидек. Э, мөминнәргә үз киемнәре биреләчәк, э, кәферләргә үз киемнәре биреләчәк дидек. Шуңа күрә моңа нигезләнеп без әйтә алабыз инде, җәннәттә дә кешеләр кием белән булачаклар һәм җәһәннәмдә дә кешеләр кием белән булачаклар. Җәһәннәм әһелләренә килгәндә без инде әйттек, катиран дигән Коръәндә сүз килә, ул инде смола дип әйтикме, яндырылып, яндырылып тәннәренә агызылачак һәм шул тәнгә аккан сумала ул катып калачак. Бу инде җәһәннәм әһелләре һәм кәферләрнең киеме. Җәннәт әһелләре, әлбәттә, алар инде кыямәттә үк яхшы итеп киендереләчәкләр. Ә болай инде менә кием мәсьәләсенә килгәндә, димәк, кием ул кешене инде җәннәттә дә озатып киләчәк инде. Ягъни җәннәттә дә киенү, кием дигән әйбер булачак. Җәннәт әһелләре, алар инде бик яхшы һәм бик матур киенәчәкләр. Җәннәт әһелләре э, бизәнәчәкләр. Анда инде бизәнү, украшение булачак. Алтыннар, шул ук алтыннар, көмешләр булачак. Ләкин без сезнең белән әйттек инде, ул анда да алтын һәм көмеш дип аталса да, ул бу дөньядагы алтын һәм көмешләр белән ул чагыша алмый берничек тә. Ул җәннәтнеке. Һәм кешеләрнең киемнәре һәм ята торган постельләренә килгәндә, анда инде сүз бара ефәк, ефәк, харир, аннары соң э, сундус, истәбрак, э, атлас, атлас дип әйтәләр бит инде, парча. Менә шушы затлы э, чүпрәкләрдән булачак аларның киемнәре. Берничә аяткә тукталып китик. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Әл-Инсан кеше сүрәсендә нәрсә ди? Ва җәзаһум бима сабару Җәннәтә вә харира ди. Аларның ди бу дөньяда сабыр иткәннәре өчен ди, ягъни без сабыр итәбез дөньяда гадәттә нәрсәгә? Ике әйбергә, шулай бит? Без сабыр итәбез килгән сынауларга һәм сабыр итәбез Аллаһыга гыйбадәт кылуда. Ягъни Аллаһыга гыйбадәттә биш вакыт намаз укыйм дисәң дә сабыр итәргә кирәк, ураза тотам дисәң дә сабыр итәргә кирәк, зәкят бирәм дисәң дә сабыр итәргә кирәк, әти-әни хакын үтим дисәң дә сабыр итәргә кирәк. Шуңа күрә сабырлыксыз булмый. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аларга ди, шушы дөньяда сабыр иткәннәре өчен мин әзерләдем нәрсә? Җәза, җәза ди. Менә җәза сүзе бик кызык. Бит инде э, бездә җәза газап дигән сүз, шулай бит? Ләкин без шул ук вакытта гарәпчә үзебез дә аңламыйча әйтәбез, җәзакаллаһу хайран дибез. Моны нәрсә дигән сүз? Мәгънәсе. Аллаһ сиңа хәерле җәза бирсен дибез. Ләкин җәза это не значит наказание. Җәза это воздаяние за э, то, что ты совершил, урысча әйткәндә. Әгәр дә син изгелек кылсаң, менә изгелекнең җәзасы. Әгәр дә син явызлык кылсаң, менә явызлыкның җәзасы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сабыр иткәннәре өчен аларга түләү, оплата дип әйтик инде, җәза. Нәрсә булыр ди? Җәннәт ди, җәннәт бакчалары. Ва харира. һәм ефәкләр булыр ди. Ефәк это шелк. Монда инде менә әле без хәзер ефәк, атлас, парча турында әйтәчәкбез аятлар. Анда да дөрес аңларга кирәк инде. Менә бу ефәкләр, атлас парчалар, алар элек элек борынгы заманнардан килгән. Һәм алар чыннан да элеккеге заманнардан бик затлы затлы материал булган. Мәсәлән, шул ук харир, ефәк бүген дөньяга химия тулган, искусственный, бөтен әйбер, шулай бит инде. Мәсәлән, бүген натуральный шелк эзли башласаң, аны инде бик авыр табырга. Бик авыр табырга. Чөнки натуральный шелк ул инде иң яхшы сырьедан, иң яхшы чималдан эшләнгән, ул ул бик кыйммәт. Һәм менә Аллаһ Тәгалә дә әйтә, җәннәттә дә нәрсә булыр ди? Ефәкләр ди. Шуңа күрә җәннәттәге бизәнү әйберләре бөтен кешегә хәләл, ә андагы алтыннар, мәсәлән, ефәкләр бу дөньяда ирләргә харам. Шулай бит инде? Ирләргә харам. Натуральный шелк ирләргә ярамый, ул хатын-кызга гына бирелгән. Алтын ирләргә харам, хатын-кызга гына хәләл кылынган. Ә җәннәттә алар инде бөтенесенә дә хәләл була. Шулай ук Әл-Хаҗ сүрәсе 23 аят. Юхаллауна фиха мин асавира ди. Җәннәттә аларны бизәрләр беләзекләр белән ди. Беләзек браслет. Аларга браслетлар кидертерләр ди. Мин захабин ва лю'луа ди. Захаб алтын була, лю'лу энҗе була. Энҗе ничек русча? Жемчуг. Ягъни аларга ди кидертерләр э, э, алтыннан булган һәм энҗедән булган, жемчугтан булган беләзекләр кидертерләр ди. Э, димәк, җәннәттә бизәнү әйберсе буларак менә беләзек, браслетлар булачак. Алар алтыннан һәм энҗедән булачаклар. Ва либасухум фиха харир. Ә аларның кигән киемнәре ефәктән булыр ди. Шелк булачак инде. Хаҗ сүрәсе 23. Шулай ук Фатир. Фатир сүрәсе, Фатир юктан бар итүче, Аллаһ Фатирус самавати вәл ард, җир һәм күкләрне яратучы Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә Фатир сүрәсе 33 аятта әйтә: "Җәннәту адн Алар ди җәннәт, гаден җәннәтләренә керерләр ди, сады эдымы дип килә инде. Ядхулунаха юхаллауна фиха мин асавир ди. Аларга шушы гаден җәннәтләрендә беләзек, браслетлар кидертерләр ди. Алтын һәм энҗедән ди. Ва либасухум фиха харир, ә кигән киемнәре ефәктән булыр ди, шелк булыр ди. Менә бу аяттә дә шуның турында килә. Әл-Инсан 21 Кеше сүрәсе, тегесе 12 иде, монысы 21. Ва хуллу асавира мин фидда. Алар ди бизәнерләр, зиннәтләнерләр, будут украшены ди. Асавир беләзекләр белән ди, көмештән булган ди. Менә монда тегендә алтын дип килә, монда көмеш дип килә. Шулай бит, димәк, и серебро, и золото була инде җәннәттә. Ва сақахум раббухум шарабан тахура. Һәм аятның ахырында Аллаһ Тәгалә әйтә, Раббылары аларны ди, пак эчемлекләр белән эчертер ди. Ягъни ул шәраб буламы, вино, башка эчемлекләр буламы, ләкин алар пак, чиста эчемлекләр белән аларны сыйлар ди Аллаһ Тәгалә. Инсан сүрәсе 21 аят. Менә монда инде көмеш турында сүз килә. Шулай бит? Әгәр инде кешеләрнең урын ятакларына килгәндә, өйдәге матурлыкларына килгәндә, алар да шулай ук төрле була. Төрле була. Шулар арасыннан инде Аллаһ Тәгалә менә бу ефәк, атлас һәм парчаларны әйтә. Юхаллауна фиха мин асавира мин захаб. Кәһф сүрәсе 31 аят. Алар ди, җәннәттә бизәнерләр ди, төрле беләзекләр белән ди, ул беләзекләр көмештән булыр ди. Ва ялбасуна thiyабан худр, худран. Һәм алар яшел төстә, яшел төстә киемнәр киерләр ди. Мин сүндүс, Ул киемнәр булыр ди атлас атластан, истәбрак парчадан ди. Һәм муттакиина фиһа аләл араик һәм алар ди җирдән күтәрелгән ятакларда, ложа. Алар шунда ди менә болай кырын терәлеп ятырлар ди. То есть ул инде кровать дип әйтик инде шундый э, ложалар булачак, ятаклар, алар җирдән күтәрелгән. Һәм алар шунда э, ян башлап ятырлар ди шулай таянып. Ни'мә саваб Ва хасунат муртафака ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, нинди матур савап ди. Савап дигән сүз ул бүләк. Без кылдык гамәл, Аллаһ Тәгалә безне бүләкләде шуның белән, вознаграждение. Аллаһ Тәгалә әйтә, ни'мәт савап дигән сүз, какое прекрасное вознаграждение их ждет ди. Ва хасунат муртафака һәм менә бу ди, ничек әйтергә, кайтып урнашу урыны буларак ди, бик күркәм урын ди. То есть э, это прекрасная обитель ди, куда э, где люди останутся ди. Менә шуңа күрә, э, димәк, җәннәттә булачак инде шундый сәкеләр буламы ул, кроватьлар буламы, ятаклар, алар анда, димәк, ефәк, парча, монда постель турында сүз бара, убранство шулай бит, шуларда булачаклар ди. Кәхф сүрәсе 31. Инсан сүрәсе 21-не китердек инде, шулай бит, яшел киемнәр булырлар ди, ул киемнәр атлас һәм парчадан булыр ди. Парчадан булыр ди, ә кигән беләзекләре көмештән булыр ди. Көмештән булыр ди. Менә без инде шундый тема бар иде. Аллаһ Тәгалә безгә безгә таныш булган әйберләрне сөйли җәннәттә. Чөнки безгә бит инде ул бөтенләй таныш булмаса, без аны күзаллый алмас идек. Без аны аңлый алмас идек. Без аңласын өчен Аллаһы Тәгалә җәннәттә безгә таныш булган әйберләрне сөйли. То есть то, что ну, безгә понятнее дип әйтикме, ближе безнең аңыбызга. Чөнки җәннәттә бит анда без белмәгән әйберләр күп. Анда әле без күрмәгән әйберләр күп. Без аны анда гына күрәчәкбез, анда гына аңлаячакбыз. Ләкин без аңлаган әйберләр булса да, аларны бу дөнья белән чагыштырып булмый. Мәсәлән, әгәр дә инде кемнеңдер бу дөньяда шелк күргәне булса, настоящий, натуральный кыйбатлы шелк, җәннәттә ул шелк була, ләкин ул җәннәт сыйфаты белән булачак. Мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин, да не хочу я серебро носить в раю даже. Ну, кемдер әйтергә может бит инде. Бу дөньяда да ирен әйтергә может, бу дөньяда да миңа көмеш йөрттең инде, анда да То есть ул, ул җәннәт көмеше, это серебро райское. Аның исеме генә көмеш. Ә ул бөтенләй башка төрле бизәк. Мәсәлән, или мәсәлән, ни, энҗе, жемчуг. Кемдер әйтергә мөмкин, бу дөньяда, ага, шундый ул. Мәсәлән, э, җәннәттә өй нинди була? Жемчужина. Жемчуг булачак, өй. Өй. Әйе, зур өй булачак. То есть аны күз алдына китереп булмый. Ул ни инде ул? Ул өй булмый, ә ни, шатер, чатыр булачак ул. Менә шуңа күрә ул кереп йоклый торган җир генә булачак. Спальня дип әйтик инде. Шуңа күрә ул аны күз алдына китереп булмый. Аны аңлап булмый. Әмма э, җәннәттә бераз безгә аңлар өчен Аллаһ таныш булган әйберләрне әйтә. Шуңа күрә э, дөньядагы менә бу без белгән алтын, көмеш, э, энҗе яки анда исле май, яки анда ниндидер ризык, җимешләр бар бит инде санап кителә. Гранат, банан, виноград, алар исеме генә. Җәннәттә алар андый түгел. Һәм менә шуңа бер мисал Имам Бухарида килә, хәдис Барра ибн Азиб тапшыра. Бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә алып килделәр чиста, натуральный ефәктән бик затлы киемнәр. Һәм кешеләр килеп шушы ефәкне тотып-тотып карый башладылар. То есть, а, бу чын ефәк мени дип, ул чыннан да затлы иде, бик кыйммәтле иде. Һәм алар кара, кара нинди йомшак, кара нинди нежный, шундый нәзек, шундый матур дип алар соклана башладылар. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Саад ибн Мугаз исемле сахаба инде бу. Саад ибн Мугазның ди җәннәттәге кулъяулыгы моннан яхшырак булачак ди. Аның просто кулъяулыгы, әле ул кулъяулык бит инде ул гадәттә шундый теге затлы әйбер түгел. Шулай бит инде, аны кул сөрттең или борыныңны сөрттең, тиреңне сөрттең дә куйдың. Ул э, андый кыйбатлы түгел. Ә менә шуңа күрә пәйгамбәребез нәрсә ди? Не то, что анда киемнәрегез ди. Яки яткан ятакларыгыз, анда простыняларыгыз, юрганнарыгыз ди. Ә хәтта э, Сагат ибн Мугазның ди кулъяулыгы да моннан яхшырак булачак ди. Һәм шулай ук инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи безгә хәдисләрендә сөйләде тагын э, дальше җәннәтнең әйберләренә карасак, э, мәсәлән, э, анда тараклар була. Мәшита дип әйтелә инде ул. Мәшита, ни, расческалар, тараклар. Ул тараклар булачак, или гребешок буламы ничек? Алар булачак алтыннан. Алар булачак көмешләрдән. Һәм менә монда инде берничә хәдискә генә тукталыйк. Мәсәлән, Әбу Хурайра, Сахих Бухарида килә. Әбу Хурайра радиаллаһу анху әйткән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте ди, "Аниятухумуз захаба вал фидда" ди. Аларның ашый торган, эчә торган савыт сабалары ди, посуда була. Посуда. Алар алтын һәм көмештән булыр ди. Мәсәлән, бу дөньяда алтын һәм көмештән ашарга ярамый. Беләсез, шулай бит? Даже даже серебродан ашарга ярамый. Мәсәлән, көмеш көмеш калак ярамый. Ни өчен? Чөнки бу бу җәннәтнеке. Бу дөньяда ул ярамый. Аллаһ Тәгалә тыйды. Шуңа күрә пәйгамбәребез нәрсә ди? Аларның савыт-сабалары ди, ягъни су эчә торган, шәраб, вино эчә торган, ризык ашый торган савыт-сабалары алтын һәм көмеш булыр ди. Вә әмшатухумуз захаб ди. Ә чәч тарый торган э, тараклары ди, алтыннан булыр ди. Алтын тарак була инде. Вә вакуду мәҗамирихимил улува. Һәм алар ди, э, менә бу э, ни благовоние бар бит инде. Шундый нәрсәләрне хуш исле ботакларны яндырырлар ди. Ягъни хуш исле ботаклардан шулай хуш ис чыгып утырачак инде. Э, как, ну, безнеңчә әйткәндә, благовоние була инде. Ва рашхухумул миск ди, ә аларның тәннәреннән аккан тир ул мускус булыр ди, миск булыр ди. Ягъни хуш исле ни булачак инде, аромат булачак. Менә бу шулай ук хәдис э, безгә җәннәттәге кайбер яшәү шартларын аңлата. Шулай ук хәдисләрдә бар, кешеләр җәннәттә корона киярләр дип инде. Монда бөтен кеше король булачак инде. Э, хотя бөтен кеше түгел. Э, Имам Тирмизи Ибн Мәҗә әйтә, Микдам, Микдам радиаллаһу анху Аллаһ юлында шаһит китүчеләрнең дүрт дәрәҗәсе бар дип әйтә инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә шунда, шул дәрәҗәләрдән ва юдау аля расихи таҗул вакар ди. Шаһитнең башына ди, бу инде Микдам ул әйтә дүрт дәрәҗә бар ди. Шуның берсе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, аның башына ди таҗ кидертелер. Таҗ нәрсә була? Таҗ ул корона була. Корона. Әл якутату минха хайрун минад дунья ва ма фиха ди. Һәм ул таҗ ди, корона, ул э, ташлар белән бизәлгән булыр ди. Украшен драгоценными камнями ди. Э, шул таҗда, шул таҗ коронадагы бер якут ди, якут, яхонт була инде, Шуның берсе ди, аның бәясе Менә бу дөньядан һәм дөньядагы булган бөтен нәрсәдән кыйммәтлерәк булыр. То есть кешенең корона, шаһитнең корона таҗындагы күп санлы ташларының берсе генә вот опять не, э, снова сравнение килә, әйме? Яхын. Бу дөньядагы яхын, мәсәлән, кемдер әйтергә может, ну, вот бриллиант бит инде икенче, например, яки алма, не янда. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, шушы бер якут ди, якут. Ул бу дөньядан һәм дөньяда булган бөтен байлык. Без беләбезме, дөньяда күпме байлык бар? Бу дөньяда күпме бриллиант бар? Күпме алмаз бар? Күпме анда энҗе, мәрҗәннәр, изумрудлар бар, жемчуглар бар, күпме алтын бар? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, дөнья бетер алдыннан җир кире чыгарыр ди. Үзенең эчендәге булган бөтен алтыннарын ди. Менә за всю историю человечества, за всю историю всех цивилизаций күпме җир үз эченә алтын җыйган булса, бөтеге алтын ниләр турында сүз килми, э, натуральном виде. Юк, инде ул кулланылган, ул ясалган алтын. Аларны инде кешеләр ясап куйганнар, э, кемнеңдер э, анда Билкисның бәлки ние килеп чыгыр, нәрсәсе әле? Гарышы килеп чыгыр, зур-зур колонналар чыгачак, чип-чиста алтыннан. Менә бу древних цивилизаций. Шуңа күрә э, алтынның бәясе туфрак бәясендә булачак. Шуңа күрә в ближайшем будущем түгел инде, ә в дальнейшем будущем алтынга не надо вкладываться э, активларны, чөнки алтынның бер бәясе дә булмаячак. Даже алтын урлап, кулын кистергән кеше әйтәчәк, шуның өчен мин кулсыз калдыммы дип әйтәчәк. То есть алтынның бәясе булмаячак вообще, бернинди бәясе, чөнки бөтен нәрсә чыга. Анда инде алтынның бәясе юк икән, Доллар, рубль, э, евролар турында вообще сүз бармаячак инде. Просто Аллаһ Тәгалә күрсәтәчәк бер көнне бу дөньяның малы ул бер нәрсә дә тормый дип. Менә шуңа күрә э, алтын бик күп. Ул древний царстволар, древний королевстволар, э, цивилизациялар, аларның нинди генә анда нәрсәләр генә юктыр аста. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер якут ди, шул таҗдагы ул бу дөнья һәм дөньяда булган бөтен байлыктан кыйммәтлерәк булыр ди. Кыйммәтлерәк булыр ди. Ә алар бит күп була, шаһитләр күп, э, таҗлар күп, һәм ташлар да күп, шулай бит инде. Ә, киемнәргә килгәндә, ә, киемнәрнең сыйфаты, аның турында без инде хәдис укыган идек, җәннәт сыйфатларында. Ул киемнәр искерми. Искерми. Э, имам Муслим, Сахих Муслимда килә, Абу Хурейрадан хадис, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, "Ман ядхулул җәннәтә ян'ам" Кем ди җәннәткә керсә, ул нигъмәткә керде ди. Все, он в блаженстве ди. Блаженный. Ла ябасу ул ди бер кашан да мохтаҗлык дигән әйберне белмәс ди. То есть аның бер нәрсәгә дә нужда булмаячак. Все, он ни в чем не будет нуждаться. Вәлә тәблә фияб, вәлә вәлә тәблә фиябуху ди. Аның киеме бер кашан да искермәс ди. Вәлә яфна шәбәбуху, яшьлеге бер кашан да үтмәс ди. То есть молодость никогда не пройдет. Э, җәннәттә беләбез, бөтен кеше бер бер яшьтә генә калачак. Шуңа күрә кигән киеме искерми, ә яшьлеге беркайчан да китми. Әмма инде әгәр дә кеше уйлый икән, о, кием искермәгәч, тогда алыштырып та булмый инде дип, яңа кием киеп булмый инде дип, ул да дөрес түгел, чөнки ансы инде башка башка нәрсә. Ләкин җәннәттә бер әйбер дә искерми. Җәннәтнең ятаклары Э, җәннәтнең э, затлы сарайлар була бит, дворцы, касырлары булачак, шулай бит. Ул э, җәннәт сарайларының булачак үзенең махсус ял урыннары булачак, бакчалары булачак. Һәм ул бакчаларда тезелеп-тезелеп ятаклар китәчәк. Скамейка булмый инде, ә ложалар булачак, ложалар. Кешеләр анда ятачаклар. Утырмыйлар, яталар. Ну, ничек яталар? Менә шулай терәлеп яталар дип әйтелә инде. Әйе, менә шулай янбашлап. Һәм алар бик күп булачак. Алар э, җир өстеннән күтәрелеп торачак. Э, һәм э, күбрәк аларның эчке ние килә инде. Коръәндә аятләрдә килә, хәдисләрдә эчке аның отделкасы дип әйтик инде. Безгә күренә торганы. Аның тыштан да матур булачак. Ләкин без бит әле аның күбрәк эчен күрәбез инде. Шуңа күрә аятта Аллаһу алям, Аллаһның бер хикмәте ул, ул шулай эче турында әйтә. Мәсәлән, Гашия сүрәсе. Гашия. Хәл әтәке хадисул гашия. 13-16 аятлар. Фиһа Аллаһ Тәгалә әйтә, сурурун марфуга ди. Анда ди сурур ул сәрир, кровать була инде. Шулай бит? Ложа. Мәрфуа дигән сүз күтәрелгән. Ягъни анда ди күтәртелгән ятаклар булачаклар ди. Ва аквабу маудуа тезелеп тезелеп киткән э, ниләр инде? Стаканнар дип әйтикме инде, тустаганнармы, шулай тезелеп тезелеп китәчәк ди. Анда инде кеше монсын эчә, тегесен эчә. Ва намарику масфуфа ди. Җәеп, җәеп, җәелеп, җәелеп киткән мендәрләр булыр ди. Бик күп мендәрләр ди. Димәк, мендәрләр булачак анда. Ва зарабию мабсуса. Һәм э, җәелгән келәмнәр булачак ди. Коверлар бик күп инде. Коверлар һәм шул коверлар өстендә булачак э, тезелеп-тезелеп киткән э, мендәрләр, мендәрләр тирәсендә инде эчемлекләр булачак. Бу мәсәлән Гашия сүрәсе. Ар-Рахман сүрәсе 54 нче аят. Муттакиина аля фуруш. Алар ди э, шушы э, ятакларда шулай кырын ятачаклар ди. Батаинуха мин истабрак һәм ул ятакларның эчке ди, эчендә ди парча җәелгән булыр ди. Парча ди, җәннәт парчалары җәелгән булачак инде. Тур сүрәсе 20 нче аят муттакиина аля муттакиина аля сурурин масфуфа ди. Алар ди шулай саф-саф булып тезелешеп ятырлар ди. Ягъни бер-берсе белән тезелешеп, сөйләшеп яталар инде. Утыра кемдер, кемдер анда. Ну, ягъни димәк, берәү берүзе ятмаячак инде. Ә җәннәт әһелләре алар бер-берсе белән очрашачаклар. Бер-берсенә кунакка йөриячәкләр, бер-берсе белән сөйләшеп, әле сөйләшү, анда гәпләшү, ансы башка тема, ансына да кербез, иншалла, җитешсәк. Ләкин җәннәттә, ни ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, муттакиина аля сурурин масфуфа ди, алар ди шулай тезелешеп, тезелешеп ятырлар ди. Шушы ятакларда алар бит бик күп булачак. Һәм вәзәүвәҗнәһум бихурин айн ди, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди җәннәт әһелләрен өйләндерербез ди, өйләндерербез кара күзле, кара күзле, зур күзле хур кызларына ди. Монда инде сүз бара, ул темага без кердек микән, җәннәттә ялгыз кеше булмаячак беркем дә. Ягъни ялгыз хатын-кыз булмаячак, ялгыз ир булмаячак. Алар бөтенесе гаиләле, бөтенесе өйләнгән, бөтенесе кияүдә булачак. Чөнки әле бит кемнәрдер бу дөньяда бергә яшәп, җәннәттә очрашмасларга мөмкиннәр. Кемдер җәһәннәмгә китә, шулай бит. Кәфер булырга мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә инде, без аларны өйләндеребез, гаиләле итербез ди. Тур сүрәсе 20 аят. Вакыйга сүрәсе. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Сүлләтун минәл әүвәлин ва калилун минәл ахирин" ди. Ул җәннәт әһелләренең күбесе ди, әүвәлге буыннар булыр ди. То есть будут первые из числа первых поколений ди. Карагыз, димәк, әүвәлге әүвәлге заманнардагы кешеләр җәннәттә күбрәк булачаклар. Чөнки алар иманлырак булды, алар хәерлерәк булды, алар күбрәк гыйбадәт кылды. Ва калилум минәл ахирин ди, һәм бераз гына ахыргы буыннарда булыр ди. Аля сурурим мәудуна һәм алар ди бер-берсенә карап җәннәт ятакларында ятырлар ди. Ягъни бер-берсенә карап яталар. Менә берсе монда ята, берсе аның каршында. Димәк, анда да мендәрләр, монда да мендәрләр, шулай бер-берсенә карап яталар. Алар бит инде былай гына ятсалар, бер-берсен күрмәсләр иде. Димәк, менә шулай тезелешеп, түгәрәккәме бер-берсенә карап, бер-берсен күреп ятачаклар ди. Һәм э, Аллаһ Тәгалә әйтә, муттакиина алейха, әйе, муттакиина алейха мутакабилин ди. Ара сурурин маудуна. Аллаһ Тәгалә әйтә, э, чигелгән, тегелгән менә шушы ятакларда ди, бер-берсенә карап ятырлар ди. Бер-берсенә карап ятырлар ди. Һәм бу инде җәннәтнең бер программасы була инде. То есть алар каядыр җыелып, сөйләшеп, гәпләшеп, э, дөнья хәлләрен искә алып, а исеңдә монда теге дөньяда дип теге шулай. Бергә хаҗ кылган идек, бергә анда мәчет салган идек дип шулай көлешеп. Әле исеңдәме теге бар бит әле бер имансыз алкаш. Ул ха җәһәннәмдә инде дип. Әйе. Монда күрмәдек без аны дип. Ансы турында аерым булачак әле. Бу җәннәтнең бер программасы булачак. Анда тө көне төне ятмаячаклар инде. Көне төне теге о бында ятасың гына мени дип. Башка эшләр дә булачак. Хиҗр сүрәсе 47 аят. Ва наза'на ма фи судурихим мин гил. Без аларның ди күңелләреннән бер-берсенә карата ачу, үпкә кебек бөтен нәрсәне алырбыз ди. Алырбыз ди. Все, мы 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 избавим их от зла, от чувств зла, обиды друг к другу. Чөнки э, кыямәт дәресләрендә без аны карадык, сират күперенә килеп җиткәч, дальше җәннәт бит инде. Сиратны чыккач. Аллаһу Тәгалә кем кемгә тиеш булса, кем кемне үпкәләткән булса, кем кемне рәнҗеткән булса, бөтен әйберне шунда хәл итәчәк. Һәм җәннәткә кергән кешеләр алар бер кайчан да искә алмаячаклар. Ә, исеңдәме? Мәсәлән, хатын иренә әйтә, исеңдәме син мине рәнҗеткән идең? Ой, чәчләрем агарттың, син мине, матурым, дип. Яки, мәсәлән, ир әйтәчәк, ну, күрмәгәнемне күрсәттең, син минем сакалларны йолкыдың син, дип, андай әйбер булмаячак. Или, мәсәлән, күршесен очраткан да җәннәттә, эй, кара, син минем ничә еллар гайбәтемне сөйләп тордың инде. Ул әйберләр булмаячак. Ни өчен? Чөнки воздай, не, э, бер-береңнән алу, э, алар уже алыш-биреш бөтенесе бетәчәк җәннәт алдында. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва наза'на ма фи судурихим мин гил ди. Без ди алар ди рәхәтләнеп сөйләшсеннәр өчен. Рәхәтләнеп аралашсыннар өчен, ял итсеннәр өчен без аларның күңелләреннән ди бер-берсенә булган ачу, анда көнчелек, ниндидер үпкә, бөтен әйберне алып бетердек ди. То есть җәннәттә әгәр дә ниндидер үпкәләр искә төшсә, ул җәннәт буламы? Юк. Юк инде ул кара. Ул бит инде мәсәлән, син кемнедер күрдең дә, кара әле, бу да җәннәттә йөри икән. Ә. Бу да җәннәттә икән дигәч, бу синең күңелеңә авыр булачак бит инде, шулай бит? Шуңа күрә андый әйбер тумаячак. Бер нәрсә искә төшмәячәк. Все, сез тегендә син аның намазларын алдың инде. Син аның садакаларын алдың инде, зәкәтләрен алдың яки үзеңнекен бирдең. Все, бетте. Ихванан аля сурурин мутакабилин ди. Алар ди туганнар булып ди, туганнар кебек ди, бер-берсенә якын булып, бер-берсенә карап ятырлар ди, шулай, кырын ятырлар ди, бер-берсенә карап. Ягъни бернинди ачу булмый, бөтен кеше бер-берсен ярата, бер-берсен хөрмәт итә, бер-берсен сагына, бернинди ачу, бернинди үпкә булмаячак. Хаҗр сүрәсе 47. Ар-Рахман 76. Муттакиин аля рафрафин худрин ва абкарийин хайсам. Алар ди, э, ятырлар ди. Алар ятырлар ди, э, төрле чигелгән, матур итеп ясалган келәмнәрдә, коверларда ятырлар ди. Э, ничек итеп? Шушылай кырга янбаш янына терәлеп, яшел мендәрләргә ди, таянып ди. Яшел ястык мендәрләргә таянып шулай, алар ятачаклар ди, бер-берсенә карап, шушы чигелгән, матур берсеннән берсе келәмнәр, коверлар өстендә ятырлар ди. Ар-Рахман 76. Кәһф 31. Муттакиина фиһа алал араик, алар ди, шушы ятакларда э, янына таянып ятырлар дип әйтә инде. Менә бу җәннәт турында кайбер аятлар җәннәттәге ятаклар нинди булачак? Җәннәттәге шушы ял аны сәке дип әйтәбез инде, башкасын Аллаһ белә. Алга таба э, җәннәтнең хезмәтчеләре. Димәк, э, әгәр дә без аят һәм хәдисләргә карасак, җәннәттә булачак хезмәтчеләр, слуги. Җәннәттә һәрбер кешенең хезмәтчеләре булачак. Ул хезмәтчеләр нәрсә эшләячәк? А? Идән юа? Идән пычранмый. Э, газон, газон кисә? Анда газон кисәсе юк. Агач, не, кура җиләкләрен нитә? Аралый. Юк. Ашарга китерә, эчәргә китерә. Ашарга пешерә? Китерә, китереп бирә. Әйе, алар инде кешене обслуживать итәчәкләр. Анда бит пычранмый, анда юасы юк, анда тузан юк, анда э, бер нәрсә тузмый, бер нәрсә керп не кием пычранмый. Шулай бит, кием пычранмый, анда кием җуасы юк, анда ашарга пешерәсе юк, бөтен нәрсә әзер. Шуңа күрә алар нәрсә эшли? Алар менә шул официант кебек, алар кешене кешегә китерәчәк, обслуживать итәчәк инде. Ашаган кашыгын да җуасы юк инде. Юк, юк, ашаган кашыгыңны да юасы юк. Ул пычранмаячак кашык. Димәк, хезмәтчеләр. Ул хезмәтчеләр җәннәттә кемнәр була? Ага. Уилдан. Уилданун мухалладун. Уилдан сүзе мин әле тапкыр ишеткән бар, әбиләрдән яшь егетләр булачак анда дип. Әйе, әбиләр дә яшь егетләр ди. Ә, уилдан ул вәләд сүзеннән алынган, бала. Яшь балалар. Әйе, ул яшь балалар булачак. Ләкин алар малайлар булачак. Яшь, яшь балалар. Ул э, егет дигән сүз ул шундый егетләр түгел. Анда һәрбер хатынның ире булачак, проблема юк. Әйе. Э, ул ирдә 100 ир көче булачак. Шуңа күрә аның э, яшь егетләр кирәкми аңа. Аның бабасы да җитә аңа. Бабасы яшь булачак. Ансы аерым тема. Шуңа күрә бу балалар, болар специальный җәннәт өчен ясалган балалар. Кечкенә балалар алар. Алар бик матур. Бала үзе матурмы? Әллә нинди мондый явыз кеше дә бала күргәч нишли? Елмая башлыймы? Әйе. Менә ул баланың матурлыгы, баланың ничектер кешене үзенә тартуы, ул инде э, табигый әйбер, шулаймы? Җәннәттә дә ул балалар булачак. Ул яшь малайлар булачак, балалар. Һәм алар нәрсә эшли? Алар ризык, эчемлекләр ташыячак. Вакыйга сүрәсе. Ятуфу алейхим вилданум мухалладун ди, алар тирәли ди, мәңге яшь булган шушы балалар йөрерләр ди. Әйләнеп дигән сүз инде ул теге таваф кылып йөрми. Моннан да йөри ул, моннан да йөри ул. Сиңа нәрсә кирәк? Кулыңа гына күтәрдең, вино китереп бирде, кулыңа күтәрдең, браслетны мин туйдым бу браслеттан, икенче браслет китерегез дип. Әйе. Шуңа күрә ятуфу алейхим ди, таваф дип әйтә инде Аллаһ Тәгалә, будут обходить их бөтен яктан ди, әйләнеп шулай йөриячәкләр, мәңге яшь булган балалар ди. Би әквәп. Һәм алар үзләренең кулларына ди, э, шушы тустаганнар. Әквәп, э, кубун, чаш, чаша ди, кружка дип әйтмибез инде, чаша дип әйтәбез, әйме? Ва абарик, абарик ул инде кувшин. Кувшиннар белән йөрерләр ди. Ва кәсим мин маин ди һәм җәннәт шәрәпләре тутырылган кәсәләр белән йөрерләр. Ну, нинди була ул, нинди стильдә, восточный стильдә була монда, белмим, какой-то итальянский стильдә буламы, ул алтыннар укыдык, алтын дидек, көмеш дидек, шулай бит инде, алтын, көмеш, башка ниндидер әйберләрдән булачак. Әмма Әмма нинди рәвештә ул җәннәт, ул самый ни инде, от самых лучших дизайнеров булачак инде. Әйе. Бу дөньяда юк ул. Мәсәлән, кемдер, мәсәлән, э, кемдер гомер буе кружкадан эчә, ул күз алдына китерә кружка. Без бит ни, безнең бик ни, нәрсә әле? Фантазия безнең ограниченный. Без бу дөньяда күргәннән артыгын уйлап чыгара алмыйбыз, шулай бит? Кемдер инде шундый фужер белән күз алдына китерә инде. Теге бу дөньяда фужер белән, теге хрустальный, например, да. Кемдер, мәсәлән, алтын ниндидер э, савыттан инде, мәсәлән, э, э, безнең үзбәк бабайлары инде кәсә белән күз алдына китерәчәк. Шулай бит инде, һәркемдә үз культурасы үзенә, ләкин ул җәннәттәгечә булачак. Аның исемнәре генә шул. Кувшин дигән сүз ул җәннәттәге кувшин ул. Мондагы дөньядагы түгел. Чаша ул җәннәттәге чаша. Э, яки кәсә, ул җәннәт кәсәсе. Гадәттә бездә бит, мәсәлән, татарда кәсә ул мондый җәенке э, тустаган, шулай бит инде, кырдагы ние булмаган. Тоткасыз. Менә шуңа күрә ул, ул җәннәттәгечә булачак. Э, Бу булды вакыйга 17-18. Әл-инсан 19 ятуфу алейхим вилданун мухалладун ди. Алар тирәли ди, мәңге яшь булган шушы балалар, сабый балалар йөриләр ди, вилдан. Менә татарда да вилдан сүзе бар бит, ниме? Әйе, әйе. Ул, мәсәлән, э, совет заманында Кайбер сүзлекләрдә исем исемнәр язылган сүзлекләрдә аны язалар инде Владимир Ильич Ленинга дан дип. Вилдан дип. Но мин инде шикләнәм, все-таки татарларда ул вилдан сүзе күбрәк шушы җәннәттәге вилданнан алынгандыр инде. Юк, ул сүзлектә бар, мин аны үзем уйлап чыгармадым. Ул словарьларда бар. Вилдан ул Владимир Ильич Ленинга дан дигән. Ну, безнең күп бит инде ул, Ленинская армия, тегесе, бусы. Шуңа күрә Аллаһу әгъләм, мин теге бәхәсләшәсем килми, ләкин мин өметләнәм, татарда ул вилдан сүзе кергән менә шушы яшь егетләр, яшь сабый балалар инде. Чөнки вилдан дип килә. Идә Аллаһ Тәгалә әйтә, алар тирәли ди, шушы э, мәңге яшь булган сабыйлар йөрер ди. Идә раайтахум хасибтахум лю'луан мансура ди. Э, әгәр дә син ул балаларны күрсәң ди, карагыз, Аллаһ Тәгалә безне нишли? Күзаллата. Әзрәк фантазиябезне куша. Әгәр син ул балаларны күрсәң ди, алар ди чәчелеп киткән энҗеләр бөртекләре кебек ди. Чәчелеп киткән. Менә энҗе бит инде ул түгәрәк, шулай бит, жемчуг. Ул чәчелеп китә, ул шулай, мәсәлән, ковер буйлап чәчелде, ул бит матур, монда энҗе, монда, монда. Алар шулай күп булачак. Һәм алар шундый берсеннән берсе матур булачак дип э, э, Ибн Кәсир әйтә. Ягъни Ибн Кәсир тәфсирендә нәрсә ди? Җәннәт әһелләрен ди, шунда яшәүче ди, вилданнар ди, шулай алар тирәли йөрерләр ди, алар мәңге яшь ди, мәңге яшь булырлар, аларның ди кыяфәтләре үзгәрмәс ди. То есть они стареть не будут, нитмәячәк. Һәм алар ди, Э, нәрсә дип әйтә инде? Аллаһ Тәгалә аларны күрсәң дә син ди чәчелеп киткән энҗеләр кебек күрерсең ди, шуңа ошаган ди. Ягъни алар ди шулай хуҗа кушканга берсе тегендә чаба, берсе монда чаба, берсе аңа ризык китерә, берсе э, аның башка бара тегене чакырып килә ди, мәсәлән. Әйе, берсе вино китерә, берсе башкасын китерә. Менә шулай э, чәчелеп киткән энҗеләр кебек булырлар алар ди. Һәм алар күп булырлар ди. Аларның йөзләре ди энҗе кебек, ягъни их лица будут подобны жемч, жем, шушы жемчугам ди. Алар ди шундый матур булырлар ди. Берсеннән берсе чибәр булырлар ди. Алар ди матур киенгән булырлар ди. Ягъни бик матур киенгән булырлар ди. Һәм аларның матурлыгын һәм шулай күплеген күреп ди, син ди, аларны чәчелгән энҗеләр кебек күрерсең ди. Алар как будто шулай мансура, рассыпанный жемчуг дип әйтә инде Аллаһ Тәгалә. Һәм бу ди Аллаһ Тәгалә ди моны э, безгә ди күзаллау өчен итте ди. Гаҗәеп шундый мисал китерде ди. Э, Уилдан темасын япканчы шуны гына әйтәсем килә. Кайбер э, китапларда Уилдан, ягъни җәннәт әһелләренең хезмәтчеләре дип, кайбер җирдә килә инде ул, мәсәлән, бу дөньядан кергән балалар дип тә әйтәләр. Кайбер китапларда әйтәләр кәферләрнең балалары дип. Кәферләрнең балалары дип тә әйтәләр инде, Аллаһу алям. Ләкин кайбер галимнәр әйтәләр, бу ди дөрес булырга тиеш түгел ди. Чөнки дәлилләр бит бар төрле. Шулай бит, алар бит шушы дәлилләргә нигезләнеп, опираясь на эти доводы, алар әйтәләр, җәннәттә менә болай була, җәннәттә болай. Ләкин э, без инде ди хәдисләргә нигезләнеп беләбез ди, җәннәт бу дөньядан кергән кеше ди, җәннәткә керә икән, ул бала була алмый ди. Чөнки балалык это совершенство, нет? Юк. Кем әйтә ала, балалык ул совершен, ул сабыйлык. Бәлек, бәлик булу, совершеннолетие, камил булу, шулай бит инде. Ә э, кешеләр ди, барысы да адәмнең рәвешендә булырлар дип әйтте ди. Шуңа күрә э, менә бу кагыйдәгә ди, бу туры килми ди. Дөньядагы кеше, дөньядан кергән кешеләр анда, мәсәлән, мөшрикләрнең, э, кәферләрнең балалары бу нидә, җәннәттә хезмәтче булырлар дигән сүз ул бик туры килми ди. Хотя андый сүз бар галимнәр арасында. Андый сүз бар. Менә шуңа күрә анда әйтеп китәргә кирәк. Ләкин адәм, бөтен кеше адәм кебек булыр ди. Ярар, алга таба базар. Җәннәт базарлары, җәннәттә дә базар була, шопинг була. Ләкин җәннәттәге базар атнага бер була. Кайсы көнне? Җомга көнне. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтә, "Инна фил җәннәти ласукан." Һичшиксез җәннәттә базарлар бар ди. Я'тунаха кулла җумуа. Һәм кешеләр ди һәр җомга базарга йөрерләр ди. Һәр җомга базарга йөрерләр ди. Менә опять-таки без хәзер алабыз 7 гасырны. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи моны кайчан сөйләде бу хадисне? Ә? 7 гасырда. Күзаллыйбызмы? Арабский полуостров. Базар. Шулай бит инде кеше бара базарга, гипермаркетлар юк. Юк бит инде. Казань моллар юк, Икея, мегалар юк. Все, ул базар настоящий. Пәйгамбәрбез әйтә, җәннәттә дә базар була ди. Алар ничек күз алдына китерделәр? Ә? Алар бит инде шул үзләре вакытындагы базарны күз алдына китерделәр. Шулай бит инде. Менә анда сатып ята. О, фән килегез әйдә, скидкалар. Ә без, без бит инде бүген продвинутыйлар. Безнең скоро базар ябыла. Чөнки гипермаркетлар керә, шулай бит. Кемдер әйтә, а, наверное, мин шулай нидә Казань малда йөрмен шулай, ни белән. Әйе. Вот ул җәннәт. Или, например, вполне возможно, берничә елдан соң алар да калмаска мөмкин. Ни өчен? Чөнки бар Озон, Wildberries. Шулай бит инде. То есть уже өйгә китерә киемне. Ә пәйгамбәр саллаллаху алейһи ә җәннәт ул бит ул бит самый совершенный. Пәйгамбәр үзе әйтә, алар анда барырлар ди. Все-таки кешеләр барачаклар базарга, димәк, доставка белән генә түгел. Хотя алар бит аларга кием кирәкми, аларның киемнәре болай да матур. Ләкин базарга барачаклар ди. Фатахуббу рихуш рихуш шимал ди, рихуш шамал. Фатахсу фи вуҗухихим ва thiyabihim ди. Фаяздадун хуснан ва җамалан. Һәм алар базарга баргач ди, Себер ягыннан подует ветер, ветер ди, север ди. Менә бу опять кайт, безгә ул аңлашылмый. Мәсәлән, без без болай да салкында яшибез. Шулай бит, Себер ягында, димәк, еще салкын. Ә пәйгамбәребез вакытында эссе иде. Шулаймы? Һәм что такое ветер севера гарәпләрдә? Э, гарәпләрдә пәйгамбәребез яшәгән җирдә Себердән килгән җил, искән җил, Себер ягыннан, ул Сириядән искән. Әгәр дә җил Сирия ягыннан, Шәм ягыннан иссә, димәк, тиздән эсселек китә. Димәк, тиздән яңгыр килә, бәрәкәт килә, рәхәт килә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм кешеләргә ул аны аңлау җиңел булгач, нәрсә диде? Пәйгамбәребез әйтте, шушы Шәм ягыннан килгән Рихләтә шита и вассайф бит әле җәй көне, кыш көне йөрделәр бит инде, шулай бит. Менә шуның кебек Шәм ягыннан килгән җил яңгыр алып килә. Бәрәкәт алып килә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сез ди шушы базарга чыккач, салкын Себер ягыннан ди җил чыгар ди. Җил. Но ул җил безнеке кебек түгел. Шулай бит инде. Ул башка төрле җил була. Ул кешегә ләззәт бирә торган җил булачак. Һәм ул җил ди аяк астындагы туфракны күтәрер ди. То есть пәйгамбәрбез вакытында булдымы ком бураны? Бездә җил чыкса, давыл чыкса, тузан күтәреләме? Менә шул рәвештә ди җил күтәрер җирдәге, ну әйдәгез, безнеңчә әйтик инде, пока тузан дип әйтик. Һәм ул тузан нишли күтәрелгәч? Ул бит киемне нитә. Хаҗга хаҗга барган кешеләр бар монда? Ком буранына эләккәнегез бармы? Минем бар. Ул теге кыш көне буран буламы, бер нәрсә күренми торган. Вот ул шуның кебек. Бөтен җир тула нигә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, менә шундый буран булыр ди. Ягъни җил күтәрер ди сезнең җир астын, аяк астындагы әйберне ди. Һәм ул аяк астындагы әйбер ди сезнең тәнегезгә ятыр ди. Ләкин җәннәттә аяк астында нәрсә? Ә? Аяк астында энҗе, мәрҗан, мускус. Аның туфрагы бит тузан түгел, ком түгел, ул башка. Һәм менә бу җирдәге матурлык җил белән кешенең киеменә ятачак һәм аның киеме үзгәрәчәк. Аларның киемнәре матурланачак. Аларның ул йөзләренә ятачак, чәчләренә ятачак. Һәм алар бөтенләй нәрсә эшлиләр? Үзгәрәләр. Ягъни алар матурланалар. Дөньяда бөтенесе по-другому, шулаймы? Киресенчә. Дөньяда җил чыкса, тузан күтәрелеп күзләреңә тула, колакларыңа, борыннарыңа тула, авызларыңа тула, жуынырга кирәк, киемеңне алыштырырга кирәк, бөтен җирдә тузан. Ә монда киресенчә. Менә бу җирдәге матурлык ул кешенең өстенә ятачак. Һәм пәйгамбәрбез нәрсә ди? Фатахту фи вуҗухихим ва thiyabihim ди, аларның йөзләренә шушы күтәрелер ди, ятыр ди. Киемнәренә ди, фаяздадуна хуснан ва җамалан ди. И это прибавит им красоту ди. То есть алар тагын да матур булачаклар. Аларның тагын, и они становятся, они станут еще лучше и еще красивее ди. Шуннан соң фаярҗиуна иля әһлихим. Алар ди гаиләләренә кайтырлар ди. Беләбез, җәннәттә кеше гаилә белән яшәячәк. Шулай битме? Гаиләсе белән. Гаилә турында сүз бара, балалар белән дип әйтер идек. Анда балалар булмый. Булмый, димәк, ир хатын турында сүз бара. Шулаймы? Әйе, чөнки балаларың керде икән, алар синең белән бер була, алар да тоже шул ук базарда йөри. Тоже ул малаең кергән икән, оныгың кергән икән, ул хатыны белән үзе яшәячәк. Син үзең үзең яшәячәксең. Шуңа күрә гаиләләренә кайтырлар дигән сүз хәләл җефетләренә кайтырлар. Ва кад издаду хуснан ва җамалан ди һәм Алар, алар ди, боларга күреләр дә әйтәчәкләр ди, кара, сез тагын да матурлангансыз дип ди гаиләләре. Сез тагын да матурлангансыз икән дип әйтәчәкләр ди. Һәм алар җавап итеп нәрсә дип әйтәчәкләр? Без киткә, без булмаганда сез дә тагын да матурлангансыз икән ди. То есть ире кайта базардан или хатыны тегендә инде хәләл җефете тора, о, син бигрәк матур икәнсең. Юк, син наоборот миннән дә ныграк матур икәнсең дип, менә шулай бер-берсен мактап торачаклар инде. Шуңа күрә имам Ан-Навави нәрсә дип әйтә? Имам Ан-Навави әйтә, ул хадисләргә шарх бирүче. Монда инде базар дигән сүз пәйгамбәребез әйтте инде, кешеләр җыела торган урын ди. Элек-электән базар нишләгән? Кешеләрне җыйган. Нәрсәдер сөйлисе булса, кеше базарга барган. Хәтта, мәсәлән, исәнләшеп савап җыясы килсә, сахабәләр базарга барганнар. Чөнки әссәламу алейкум ничә савап? А? 10 савап. Ва алейкум ассалам 10 савап. Әссәламу алейкум ва рахматулла 20, ва баракатух 30. Чыгып киткән базарга әйбер алырга түгел, кешегә сәлам бирер өчен. И копилканы тутырып кайта, шулаймы? Шуңа күрә имам Нәвәви әйтә, монда ди базар дигән сүз ул нәрсә кеше җыела торган урын ди. Ягъни бу дөньяда ярмаркалар, базарларда җыелган кебек ди. Җомгага килгәндә инде ди, монда ди ул атнага бер дип килә ди, ләкин ләкин җәннәттә атна буламы? Атна бармы? Юк. Анда бит нет такого. Ну, беләбез, тәрәзәләр төшә, шаршаулар төшә, күтәрелә, ләкин бит көн-төн юк. Көн-төн юк, шулай бит инде. Кояш, кояш баемы, кояш юк. Шуңа күрә Монда инде шулай ук бу, мәсәлән, о, ике көннән җомга Алла бирсә, базарга барам дип, алай дип утырып булмый инде. Ләкин атнага бер дип килә инде, шулай бит. Анда чөнки атна көн-төн юк үзе. Ә шул Себер, Себердән килгән, салкыннан килгән җил инде, ул менә шушы гарәпләргә яңгыр алып килә торган, бәрәкәт алып килә торган Сирия ягындагы җил дип әйтелә инде, җил дип әйтелә. Һәм ул менә шул җирдәге матурлыкны күтәреп кешеләрнең өсләренә яткырачак инде. Ярар, безнең дәрес бетәме, юкмы әле? Или бармы әле? Безнең бер-ике генә тема калды. Бетерәбезме аны? Җәннәттәге җыелышлар һәм сөйләшүләр. Җәннәт әһелләре бер-берсенә кунакка йөриячәк. Алар бер-берсе белән җыелышачак һәм сөйләшеп ятачак. Алар бу дөньяда булган хәлләрне искә алачаклар. Әйттек бит инде. Бергәләп анда каядыр сәфәр кылганнар, каядыр танышканнар, каядыр бергә яшәгәннәр, нәрсәдер эшләгәннәр, мәчет салганнар, тагын авырлыкларны җиңгәннәр, Аллаһ юлында сабыр иткәннәр. Менә шулай иттереп алар шуларны сөйләячәкләр. Аннары соң инде үзләренең җәннәттәге рәхәт тормышларын сөйләячәкләр. Аллаһка шөкер итә итә итә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә берничә урында аларның үзара гәпләшүләрен дип әйтик, сөйләшүләрен искә ала. Мәсәлән, Тур сүрәсе, «Ва акбала бa'духум галя бa'дин ятасаалун» ди, алар бер-берсе белән җыелышып ди, бер-берсенә сораулар бирерләр ди. Сораулар бирәләр. Ничек хәлләр, тегесе, бусы. Калу инна кунна каблу фи әһлина мушфикин ди. Һәм алар әйтерләр ди, без ди моңа кадәр үз гаиләләребездә куркып тордык ди. Монда инде э, дөнья турында сүз бара, әйме? Фәмәнналлаһу алейна ва вакана азабас самум ди. Һәм Аллаһ безгә үзенең рәхмәтен бирде ди. Һәм самум җәһәннәм утыннан самум дип килә инде. Э, җәһәннәмдәге Э, кайнар җил, Аллаһ Тәгалә безне шушы җәһәннәм җиленнән саклады ди. Инна кунна мин каблу над'уh, без ди моңа кадәр дә дога кылдык ди. Иннаху хуал баррур рахим. Аллаһ Тәгалә ди э, изге ди һәм рәхимледер ди. Ягъни җәннәттә сөйлиләр ничек итеп дөньяда борчылганнарын, кайгырганнарын. Аннары соң инде кәферләрне искә алачаклар. Кстати, бу аерым үзе бер программа, ничек итеп кәферләр аларны адаштырырга тырышкан, мәсәлән, Саффат сүрәсе. Саффат сүрәсе, Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди бер-берсе белән җыелышып, шулай бер-берсенә сораулар бирерләр ди. Һәм шуннан берсе әйтер ди, менә минем тормыш дөньяда бер дустым бар иде дип әйтер ди. Оны дуст инде карин, садыйк түгел, карин дигән сүз товарищ, иптәш күбрәк, бергә юлдан бара торган инде. Һәм ул ди, миңа гел әйтә иде ди, син ди дөрес дөрес сөйлисеңме соң дип ди, исламны сөйләгәндә инде ди. Син ди дөрес сөйлисеңме соң дип шулай шик кертә иде ди. Һәм ул әйтә иде ди, без ди үлеп туфракка әйләнгәннән соң, сөякләребез эшереп беткәннән соң, Без ди, әле безне яңадан кыямәттә, э, ягъни куптарып, яңадан кайтарып, Аллаһ безгә әле кылган эшебез өчен бирәчәкмени? дип, миңа ди шушы көфер сүзләрне сөйләгән ул ди. Кала хәл антум мутталигун? Һәм э, ул әйтә инде, э, шуннан соң ул кешегә әйтеләчәк нәрсә дип, ә карыйсыңмы соң шул кешене күрәсегез киләме дип инде. Күрәсегез киләме ди инде. Һәм шуннан соң Аллаһы Тәгалә аңа шушы кәфер иптәшләрен күрсәтәчәк. Алар кая инде? Алар тәмугта, алар җәһәннәмдә. Әйе. Һәм шунда инде менә, кстати, җәннәттә Аллаһы Тәгалә кешеләргә җәһәннәмне нигә күрсәтеп тора? Җәннәттә булганга шатлансыннар өчен. Әйе. Аларның дуслары, аларның теге дошманнары шунда, аларны көферлеккә чакырган кешеләрне шунда күрәчәкләр алар. Һәм алар даже үзара сөйләшәчәк. Җәннәт әһелләре белән җәһәннәм әһелләре сөйләшәчәк, җәһәннәм әһелләре кычкырачак, "Эй, җәннәттәгеләр, безгә су сибегез әле" дип. Яки безгә ризык бирегез әле дип. Менә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә җәннәттә булганнарга ни өчен җәһәннәмне күрсәтә? Тагын да ныграк сөенсеннәр өчен. Чөнки ул аны күргәч, аның шатлыгы эченә сыймаячак, ул анда түгел, монда булганга. Шулай бит? Һәм Аллаһ Тәгаләнегә күбрәк шөкер итәчәк. Менә шулай иттереп алар сөйләшәчәкләр. Һәм бу Саффат 50, хәтта 11 аят, 61-гә кадәр. Соңгысы, соңгысы шуның белән иншалла хәзер тәмамлыйбыз. Э, аннары соң безнең яңа темага керәбез. Ну, яңа нигъмәтләр. Җәннәттәге җәннәт әһелләренең теләкләре. Теләкләре. Җәннәттә кеше ни теләсә шул була. Аның башына ни килә, аның күз алдына ни килә, аның ниндидер хыялы була. Может, аның дөньялыкта ниндидер хыялы булгандыр, дөньялыкта ниндидер рәхәт, рәхәтләнеп эшләгән эше булыр. Ни тели, җәннәттә бөтенесе булачак. Ләкин ул була бу дөньядагы кебек түгел. Ул җәннәттәге кагыйдәләр белән булачак. Җәннәттәге кагыйдәләр була. Һәм кайберләрен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә әйтә. Мәсәлән, Имам Бухарида килә, Абу Хурайра радиаллаһу анһу тапшыра, бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер бәдәви. Кем ул бәдәви? Бедуин, чүл кешесе, көтүче. Ул менә чүлдә яши, килгән пәйгамбәребезгә нәрсәдер тыңларга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи шушы бәдәви белән, әһлүл бәдия дип килә инде ул, сөйләшеп утырганда пәйгамбәребез аңа сөйли башлый. Менә ди, җәннәттә шундый кеше булыр ди. Ул ди Аллаһы Тәгаләдән сорар ди, "Эй Раббым, миңа ярыймы иген чәчсәм?" дип ди. Можно мне сеять? Күрәсең, бу дөньяда ул булгандыр инде механизатор, земледелец дип әйтик инде, игенче булгандыр. Шуңа күрә җәннәттә әйтер ди, "Эй Раббым, миңа иген чәчсәм буламы?" дип әйтер ди. Буламы дип әйтер ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтер ди, нигә син теләгәнеңне алмадыңмыни инде дип әйтер ди. Сиңа нәрсә кирәк? Ипи кирәкме сиңа? Җәннәттә нәрсә кирәк сиңа? Ипи кирәкме сиңа? Ашарыңа кирәкме? Чөгендер кирәкме сиңа? Ну, нәрсә анда утыртасы килә, димме? Әйе, шуннан соң әйтер ди, әлбәттә, Раббым, син миңа кирәк бөтен нәрсәне бирдең, ләкин мин ди шундый яратам ди иген чәчәргә ди. Мин ди җир эшкәртергә яратам ди. Ә э, нәрсә кеше ни тели шул буламы? Правило бит бар, кагыйдә шулай бит инде. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә аңа әйтер ди, чәч дип әйтер ди. Шуннан соң ул бөртек менә бу зерноларны алып ди, җир куенына салыр ди һәм күз ачып йомылганчы ди, ул тамыр җәер ди, аның кәүсәсе чыгыр ди, кәүсәдән башак чыгыр һәм башакта нәрсәләр? Әкияттәге кебек инде. Әйе. Аның ди бодай, бодай бөртекләре, монда арышмы нәрсә тели инде. Әйе, шулар үсеп чыгыр ди һәм Аллаһ Тәгалә әйтер ди, "Әй адәм баласы" дип әйтер ди. Мә ал, сине туйдырып булмый дип әйтер ди. Ягъни син туя белмисең инде ди. Менә җәннәттә бит инде аның бөтен нәрсә бар. Ашый ашарга кирәкми, бөтен нәрсә бар. Юл әйтә, Раббым, ә ярыймы соң миңа ди иген чәчәргә әз генә ди басуга чыгып ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, мә чәч ди. Шуннан соң чәчә дә минут, секунд эчендә бөтен әйбер үсеп чыга да Аллаһ Тәгалә әйтә, мә ал ди теләгәнеңне ди. Син синең син туя алмыйсың инде ди, туя белмисең инде ди. Пәйгамбәр шушы сүзне әйткәч, Бәдәвигә әйтә бит моны сөйли. Шуннан Бәдәви уйлап тора да ди, ә болар кураишләр ди. Без түгел бу ди, без туя белмисең дигән. Болар кураишләр һәм ансарлар ди Мәдинәдәге. Чөнки алар яраталар иген чәчергә, ә без иген чәчмибез ди. Чөнки бәдәвиләр нәрсә эшлиләр? Көтү көтәләр. Шуннан соң пәйгамбәребез кычкырып көлеп җибәрә. Көлеп җибәрә. Болар ди бәдәви, ә ниләр, курайшлар болар ди. Һәм ә, ниләр дигәч, ә, ансарлар дигәч, ул шулай көлеп җибәрә. Аннары соң булыр кайбер хатын-кызлар бала табасылары килер. Аллаһу әгъләм, бәлки аның дөньялыкта бала табасы килгәндер, таба алмагандыр. Шулай бит инде. Ул Аллаһка тугры мөминә булган. Әлхәмдүлилләһ, ул хәзер җәннәттә. Бәлки ул кемнәрнеңдер, әйтик, көмәнле, авырлы булганнарын күреп көнләшкәндер. Может, аның бала тоясы килгәндер. Вот ул җәннәттә хәзер. Ә җәннәттә бала табу бармы? Юк. Җәннәттә бала үстерү бармы? Юк. Ну, твое желание закон. Шуннан соң ул нәрсә? Әгәр дә ул бала табасы килсә, ул бала таба. Ләкин мизгел эчендә ул бала олы кешегә әйләнә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Әл-муъмину иза иштаһа валада фил җәннә кана хамлуху ва вад'уху ва синнуху фи са'a кама яштаһи" ди. Әгәр дә мөминә ди, җәннәттә бала табасы килсә ди, аның ди көмәнлек чоры, беременность, бала табу һәм баланың үсүе ди бер сәгать эчендә булыр ди. Ул теләгәнчә ди. Ягъни мизгел эчендә булыр диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.